официальный медицинаның бірінші не навреди, зиян кетірме. Халық медицинасының ең бірінші орында тұрған принцип. Сұрамасалар деп алама. Бір вақытта да. Мен үйреніп берген сөйлерім келіп яғындағы тегі бабай әйткеш. Мен бік оптыраған емінде. Неше олайын бұл. Неше ауырта, көріп тұрасың, сен бұл шаласың. Неше олай етмешен етесің. Ондан соң 40 ел ішінде мен шул бек көп тапқырлар санды менде. Шул үдірісіне нәрсе бұл. Бек көп өлеңдеріне өзі бізде өстіріп бұла бақшада. Міне шул өлеңдердің бірсі менің колокольчик крапивалисты деген өсімлік бұл. Бұл дұрыс табиғатта да бар бұл. Урман тиресінде бек көп өсе бұл. Колокольчиклар олар бек көп түрлі. Персикалисты дегені бар. Міне бұл крапивалисты дегені. Бұл бек қаты күшілі антисептик енді бұл. Мен мұны қолданам. Міне шушы колокольчик. Мұнда аның колокольчик әне шул не екені бек көрініп тұрмайын бұл кептірілген. Шеше бар қонақытта. Мұны бақшада бек рахат әңіп өстіріп бұла. Өстіру ғана түгіл, мұны самосев білен бек қаты торалады бұл. Сол вақытында жиып, кептіріп алырға керегінде. Мұны тауышы бітсәйінде кішінің. Әйтек лекторлар, оқытушыларының анда вақты білен тауышы қашаға. Не да yok, бұл голосовой связкалар проблемасында. Мұны бек вады жиылмашымдай. Обязательно бұлырға тейіс компанияты мұна колокольчик, ромашка, бұл слиз берейінде, лайла берейді. Мен шошы тағын менің бір шындай ұратқан өсімлігі менде бұл Вероника колосистая. Жай ортасына табарақ шешек ата бұл. Біздің яқларда бек кең таралған. Бұл бек көп түрлі бұлақ. Вероника полевая, Вероника дубравная. Ең күшілі, ең яқшысы мына шы Вероника колосистая. Вероника колосистая. Қазір кептіруні сөйлей башладым да, сөйлеп бітірмәдім. Әгер де енді неше кетіп кептіріп те, шунысын әйтірі керек. Мына шушындай сеткада кептірген суретті де қамында олыстырып тұру керек енді. Әйлендіріп, астын үске әйлендіріп тұру керек. Әйінде өлән нәріншекті қорайып кетсе, мұнда мысалы үшін мен кетердім енді. Мұна бұл дұрыс етіп кептірілген клевер. Әмін мұнысы уже дұрыс түгіл, мұнда бұл сорайған енді. Мұны алып ташларға керек, бұл қолдануға ярам енді. Мұна бұл біздің клевер. Мұна бұл дұрыс кептірілген. Мұна дұрыс кептіру, өсімліктер ғадетті өсісін юғалтмай. Дұрыс бар бірнеше өсімлік, олар бары бір сары түскерек тартып кейбәлерінде. Мұна әйтекі шулып қылмақ, шулай бұла. Мұна бұл бары біз ғадетті оңыш, қойын желегі япырақлары ұлда шулай етіп кейбе. Бұл бірнешекте мұна шул өсісінде ешіл өсіп отырған түсті бұла алмайды. Бұл бек популяр өсімлік. Шешек атқан вақытта жиылған, мұна көріп тұрасы шешектері бар енді. Бұл бек яқшы бұла мұна шулай етіп розеткасы білен бірге алынса. Мұна розеткасы көрініп тұра енді. Күшірек бұла. Мұна жерден шулай етіп кесіп аламда мен, елқы болсын тамбырышыға, ол табиғатқа зиян келек. Мұна шулай етіп шиертіп кіне шушындай харакетлер білен оның балшығын құям. Балшық біте. Бұл көпмедер дәрежеде балшық болса да бірінің зияны жоқ. Көпмедер дәрежеде өзін өзгертіп кейбе тұрған өлен, міне бұл біздің манжетка енді татарша әйткенде бұл біздің шықлы өлен. Бұл ерте жаздан өсе башлай. Бұл өленні бүтін күшінінде көргені бар енді ол. Яфрағының ортасында бір шық тамшысы отырамының. Шықлы өлен татарша. Мұның өленшілер арасында бұл қатын қыз өлені деп аталайынды бұл женская трава. Қатын қыз ауруларынан ең кең қолданылған өлеңдердің бірсі бұл. Жисағыз, кептірсәгіз, мына шушылай етіп әзгіне түсі өзгәріп кетсе, бірді бұлшылмағыз, бұл ғадетті шулай етіп кейбе бұл. Қатын қыз аурулары темасына кіріп кеткен біз екен, мына шушында енешеді, олар шулай шөуінде. Мына қатын қыз ауруларынан кең қолданыла тұрған шушық біздің қойын желек япырақлары, манжетка шықлы өлең, мына мұнысы яснотка белая. Яснотка белая. Біз мұны бала вақытта балық өәт деп үртейдік енді. Бүтен яқларда нешек деп атайлардыр енді. Бұл қатын қызының гормональный фонын яқшырта тұрған. Эстроген әз екен эстрогенді көбейті бұл. Бұл универсал, шул артық екен кеметі. Шул яғы бар, мұны айырып әйтіп кетмеші болмай. Не қатлы мені шындай оңғайлы, файдалы өлән болса да, бұның шул бір яғы бар, бұл қан басымын түрі. Қан басымын түрі. Бек көп
шул үз проблемалары белән килгән хатын-кызларга мин моны тәкъдим итә алмыйм. Шуның аркасында кешедән сорыйсың, кан басымыгыз ничек дип. Бик күбесенең кан басымы түбән була. Шуңа күрә моны шуны кулланыгыз дип әйтә алмыйм инде мин. Ну шул ягы бар инде. Менә үземнең тәҗрибәдән тагын шунысы. Синдә бала шифасын Алладан сора. Бек катымны. Бу үләннәрдә Альберт мистика шул хәтле менә аңлап булмый торган нәрсә име? Шундый загадкалар бик каты күп монда. Менә урманга керәсең кайбер вакытта. Синең инде ничә ел тапкыр кергән сукмак шул урынга барасың инде. Урман сине этеп чыгарган шикелле. Менә аңлап та булмый аны. Менә торасың килмәй. Берничә тапкыр шуны тыңламыйча әйткәнем булды. Көч хәл белән кайтып керәсең. Андый вакытта урманнан чыгып. Башта кертмәй скатрыша сине урман, аннан чыгармый. Чыгалмыйсың урманнан. Ул үземнең ишек алып шикелле белгән җирләрдә. Кировта художественное училищеда бергә укыдык. Язва. Кафелар, ниләр бизнеска кирип киттеләр, шундый бизнеска язва әчелде. Аллергия, любой нарыга аллергия. Миңа кайтты. Бер сөйләшкәндә әйткәнем бар, язвадан шул ятрышник пятнистый слизь бирә ул. Аның әзер препараты чот спермага охшаган, грубыйгын әйткәндә слизь шундый, бик авыр исле. Шул слизь белән язваны каплап ала инде. Зөфәр кайтты, әйтте. Ул ел яңгырлы булды бик каты. Яңгыр ятрышник үсә сазлыкта, чукырлы урында бөтен җирләр су утырды. Зөфәр мин әйтәм шулай югыл бу ел. Мин анда Зөфәргә эзләгән идем таны, юк табып булмый. Күзләренә яшьләр килде. Аерылышка ул кайтып китә инде. Тырыш инде, минем бүтән юк. Кипкән. Ашый алмый. Ничә кафесы бар аның Кировта? Рестораннары бар, ниләре бар. Әкче ашый алмый. Хәзер мин чыгып киттем урманга, менә узак булса да сөйлим инде шуны. Урманга чыгып киттем, кирәм, үзем ятрышник сирәк үсемлек, үзем утырткан җиргә барам мин. Ну һамандагыча тәпи башына карап, уйланып, җибәргән мин адашканмын. Беләсеңме? Мин ул урында бер ничек тә адаша алмый торган җир. Плантация үзем утырткан, мин анда елына сезонга ничә керәмдер. Шушылай итеп карап, барып, маган җиргә башны күтәрдем, шулай итеп карыйм. Танымыйм. Урман бик тиз буталый. Бик каты тиз буталып ташлый. Танымыйм, кайда басып торып, шулай итеп карыйм. Еракка карыйм, беренче ерактан ориентир итәсең бит инде. Ерактан карыйм, бер җирдә танымыйм, шулай итеп карыйм. Якын карыйм, минем аяк янында ятрышник. Шанасыңмы? Аяк янында ятрышник, шулай итеп үсеп утыра булай итеп карыйм. Монда да ятрышник, монда да. 27 ятрышник җидем. Ятрышник мин эшлим, үсеп утыра икән. 4 үсеп утыра икән, икесен алам. Күп дигәндә инде. Вот обычно 3-тән берен алам инде. Калдырып җыеп 27 бүлбул шушындай. Бүлбе. Шуны алдым, алып мендем, неттем. Ну, анда сөйгәннәрне инде. Хәзер әзрәк әлегенә баскан җирдә эзеп күрнә ишин ул теге. Үзем издән карап инде. Танып түгел. Изгә карап кына чыгып киттем дә бераздан аннан урынын танып алдым. Кайтышта саташканда аңладым, неттем. Менә мине фәрештәләр җитәкләп киткәнмен шунда. Менә шулай итеп. Мендем, киптердем, неттем, кафемакада тарттым, сезне ясадым, узаттым, неттем. Кеше байтак еллар яшаган, инфаркттан үлгән. Ну, язу белән бер вакытта да узып алмады шуннан. Язу капланды менә. Дөрес диетаны тутты инде, хатыны бик контрольдә тутты. Хәзер тагын китик алга таба. Менә язгы үлән, җәйге үлән, көзге үлән 3 сезонда да җыела торган менә шушындай бик каты кызыклы үлән инде менә бу безнең. Бу Костяника каменистая дип атала, безнеңчә бу кызыл берлегән. Бу агачларак урыннарда, әрәмәлекләрдә шундый үсә инде бу урманнарда. Менә бусы минем иң беренче җыелган сбор. Бу яз көне җыелды, үсеп чыккачтан инде ана чәчәк ата башлаган урыннар бар, чәчәкләре. Бу шулай ук җыела җәй көнедә, җәй уртасында да. Ул вакытта аның үсемлек озынайган була инде. Җиргә ятып үсә бу, лиана шикелле сузылып үсә, шундый озын сабак. Кызыл шундый куе кызыл төстәге бик тәмле генә эшкелтем җиләкләре була моның. Шулай ук көз көнендә җыярга була моның. Анда яфраклары инде сарая, кызара башлаган була. Гадәттә моның саргаймый, кызыл төскә керә моның. Ул вакытта да җыярга була. Анда инде шундый топлар төшәндә. Менә
Булары яз көнігісі аның көбірек поливитаминный етіп қолданыла инде. Бик каты витамин көп аларда. Жәйгісі аның антисептик, менә шул колокольчик крапива листы шикелле антисептик, ялкын сануны баса торган итеп, көзгісі шулай ук инде иң көчле антисептикларга карый. Көзгісендә менә шул кызара башлаган яфраклары аның эффекты көчлерәк. Урманнарда йөргәндә менә безнең якларда бик күп сирәк үсемлекләр дә очрый. Кызыл китапка Россия кызыл китабына кертелгән, менә җирле безнең Мари Республикасының кызыл китабы. Хәтта менә халыкара кызыл китапка кертелгән үләннәр дә бар. Мин менә кайберләрен алмадым, монда күрсәтмәс өчен инде. Алар гадәттә ул сирәк үләннәр барысы да көчле дәвалануга кулланыла торганнар инде. Аларны шулай итеп киң халыкка күрсәтсәң, гадәттә күрсәтәсең дә алар юкка чыга. Шулай итеп җыя башлыйлар инде. Андый үләннәрне мин үзем чәчәм, үзем таратам инде. Менә ятрышник пятнисты, ятрышник фукса, алар төньяк орхидеяләренә карый инде. Алар сирәк безнең якта. Менә шундыйларның берсе менә венерин башмачок дигән үсемлек бу. Мин моны Илләт урманында булган җиреннән алып булмаган җиренә бик күп итеп тараттым инде. Менә шушындый, менә бу чәчәге инде моның шундый тортмага әйләнгән, моның içендә орлыклар. Булар бик каты авыр үрчеп китәләр. Самосев белән дә авыр китә булар. Бик сирәк очрый торган үсемлекләр, шуңа күрә мин буларны даруга җимим. Җыям икән инде үзем чәчкән җирдән генә алам. Бу венерин башмачок. Булар нинди җирдән? Венерин башмачок булар гадәттә нерв авыртуларына кулланыла. Тынычландыра торган судорогаларны бетерәләр булар. Венерин башмачок, марьянник дубравный, менә шул бер группа үсемлекләр алар. Буларны халыкта черная трава дип йөртәләр инде. Алар кибеп җиткәннән соң табигатьтә алар кара төскә керәләр, кап-кара төскә. Кулланырга бик тырышам да мин аларны. Аларның шундый кире яктан да шундый зыян китерүләре дә бар. Дозировкасын бик каты түгел тотасы бар. Әйткәнемчә инде һәр кешенең организмы үзенчә шундый алдан күреп булмаган реакция бирә ала. Мин аларны булсын өчен таратам, үстерәм. Сирәк үләннәрне эзләп йөрим. Любка двулистая, купена лекарственная, менә татарчасы Сөләйман мөһере дип әйтәбез инде. Шундый сирәк үләннәрне менә Илләт урманында байтак тараттым инде мин. Менә Илләт урманы аркылы чыкканда, аяк башына җиргә таба карап, башын асып йөргән кеше очратсагыз инде, аны акчасын да бер нәрсәсен югалткан икән бу мискин дип уйламагыз. Шул үләннәр эзләп йөрүче мин булырмын инде ул. Үстереп була торган үләннәрнең берсе, даруларның берсе менә бу фасоль. Иң зур проблемаларның берсе шикәр авыртуы бүгенге көндә. Менә шул шикәр авыруыннан бик каты йомшак, бик каты ниндер чикләүләрсез кулланып була торган менә шушы фасоль кузагы. Фасольләр бик күп төрле була. Теләсә нинди дә ярый, анда лиана формасындагысы да, куак формасындагысы нинди булса да ярый. Фасольнең орлыгын аласыз, ашыйсыз, менә бер читенлеге дә юк, шулай итеп киптерәсез инде. Менә моның аш кайнатуга моның орлыклары слиз бирә. Аның яфрагы да кулланыла инде. Бака яфрагы ул яралардан төзәтер өчен инде. Тышка кулланыла инде, тирегә, җәрәхәтләргә. Менә орлыклары аның кулланыла аш кайнатудан инде. Менә шул ашказанында ялкынсыну булганда гастритлар булганда кулланыла инде. Аннан соң әле соңгы елларда кулланыла башлады. Менә бу артык семирүдән тазарудан менә шушы. Орлыгы гына түгел, менә шушы орлыгының кабыклары шилухасы белән бергә кулланыла инде алар. Бик тиз җыела бу. Моны шулай ук түтәлдә үстереп була. Бер дә күп урында түгел. Һәр бакчада да барыбер менә чүп үсеп утыра торган урыннар бар. Анда кырыйлары, ниләре менә шунда шушы бака яфрагының орлыгын сибеп чәчеп куйдыгыз. Ул бик проблемасыз тишелә. Аннан үзе самосев белән яңартылау. Орлыгын алгач, аның менә шушы шилухасын, кабыгын ташламаска кирәк инде. Менә шул кеше менә клетчатка бирә инде. Аның шул ашказана төшеп утыргач бик каты бүртә, аппетитны баса. Бар бу үзендә булган микроэлементларын бирә. Менә шуның белән тазарта инде. Инде безнең якта сирәгрәк үсемлекләрнең берсе. Ул менә бу деревенник ивалисный инде. Безнең якта бу үсемлек юк иде.
очраса да бик сирәк очрый иде. Бу югыш җирләрдә, елга буйларында үсә инде ул гадәттә. Миңа бер шул үземнең бер кеше сорады, бер клиентым. Миңа бик каты шул кирәк дип, шуннан соң мин аны эзли башладым да, әкрен-әкрен орлыгын алып, Илләт елгасы буйлап шушы үзебезнең район территориясенә кергән өлешләрне Илләт елгасының бик күп итеп тараттым хәзер. Бүгенге көндә шактый гына үсә. Бу шулай ук тынычландыра торган үлән. Гадәттә шуннан кулланыла инде бу. Менә балалар курыкканнан соң инде тотлыккан балаларга бирелә бу. Куллана торган проблемалары бик киң, күп проблемалардан кулланыла. Менә ышанасыңмы-юкмы, бер нәрсә сөйлим шушының турында. Тараттым, Илләт елгасы буена үсеп чыкты, әйтте, бер кеше белән төштем. Элекке китапларда, менә старинный китапларда революция язылган. Бу үсемлек турында нәрсә язылган? Начар күңелле кеше үзеп алганда, бу үсемлек юкка чыга. Ике кеше төштек. Илләт Нур авылына төшеп, шуннан урманга кирип китеп, ялга чыктык. Мактанып, горурланып, менә шушында бер дә юк, менә ни хәтле тараттым мин дип, сөйләшә шушы үсемлекне җыйдык. Киләсе елга ул үсемлек берәү дә калмады. Хәзер килеп, менә иң яраткан үсемлекләреннән берсе, менә бу буквица. Буквица. Бу шулай ук тау битләрендә үсә, кырырак урыннарда. Дөрес күренгәли ул теге югышрак булыннарда да. Менә моны да төсе үзгәрде дип курыкмаска кирәк инде. Менә бу мин җыйганда шундый шәмәхә кызыл төстәге, бик каты кызыл төснең шундый матур төсмере, шундагы чәчәк иде инде менә бу. Киптергәч менә шушындый төскә керә. Мин бу үсемлекне бик каты яратам. Бу йөрәк проблемаларыннан кулланыла гадәттә. Бик күп төрләреннән кулланыла ул. Бөтенсен дә әйтеп бетереп булмый инде. Мин моны геморройдан куллана торган составка да кертәм. Бу тахикардиядан әйтик, йөрәк тибеше кызу булганда кулланыла. Кан басымын нормальләштерә бу. Югары булса төшерә, аннан канны сыйыклый. Аннан шунысы яхшымы, менә йөрәк мускулының бер кысылгандагы чыгарган кан күләмен арттыра бу. Йөрәк эшчәнлеген яхшырта дигән сүз инде бу. Инфарктларның профилактика өчен бик каты киң кулланыла. Менә моны әйтмәгәнмен әле мин. Менә бу подельник дип аталган, ни татарча исемен таба алмыйм. Подельник дигән настойка буйма. Бу бик каты сирәк иде безнең урманнарда. Бик каты сирәк үсемлек иде бу. Бу бәрәңге, идәнәсендә бәрәңге үсентеше чыга, хлорофилсыз. Яшел төсе юганда. Шуның шикелле булып үсеп утыра бу. Бик сирәк кенә очрый торган үсемлек бу. Мин кызым Рузиләгә, ул биолог минем. Гербарий җыйганда шул хәтле узак эзләп таптым мин аны, көч-хәл белән. 10нчы елга корылык булды. Табигать өчен шундый зур стресс инде булды. Шуннан соң табигатта бик күп нәрсә шулай итеп бузылып калды. Фенологический фазалары күчте. Менә минем бер вакытта да күргәнем юк иде. Вероника колосистаяның медуницадан алдан чәчәк атканы. Бу булмый торган хәл инде бу. Берничә елны шулай булды. Иртә язда чәчәк ата торган медуница, теге җәй уртасында ата торган, чыгып шул алдан чәчәк атты. Менә шундый бөтен нәрсә, бик күп нәрсә буталып бетте. Шул 10нчы ел корылыкны ни дип беләм мин. Менә монга шул ничектер шундый файдага булган. Шушы күбәйде хәзер безнең урманнарда. Менә мин җыеп кайтып, менә моның хәтле җыю, бу бик күп дигән сүз инде бу. Ул берән-сәрән генә очрый. Бу профилактика, онкология профилактика, менә мин шулай итеп аракы настойка ясап куйдым инде. Әнә шулай итеп әзәзләп кешеләргә бирә торган килмәде инде ул. Бик каты көчле нәрсә инде менә бу. Бу шулай ук ялкынсынудан да инде бу, чулык буыннарга да, аннан тагын бик каты көчле нәрсә булса, бу уже кешедә тамырда булган тропны эртә бу. Менә әлеге проблема инде. Менә минем белгән кешеләр, туганнар, ниләр аркасында да тромбоэмболиядан ни хәтле кеше мазар башында үлде. Яшь кешеләр. Бу агылу саналамы үзе? Бу агылу санала. Бу эшлә шулай ук менә болиголов шикелле тамчы белән генә инде. Бер йотым суга бу 50 грамм салына, бу уртача бер йотым суга тамчы белән салынып, мин моны башлыйм 5 тамчыдан, болиголовның 1 тамчыдан, моны саныйм, башлыйм 5 тамчыдан инде. Унга хәтле әкрен генә күтәрелә дә
Уннан соң артык күтәрелергә ярамый моны. Менә шул яга бар. Аннан соң бүтән вех ядовитый янда аконит, агул үсемлекләр бездә бик күп. Мин аларның берсе белән дә эшләмим. Алар әкрен-әкрен бавырда җыелып баралар инде. Булар болиголов та шулай, подельник та шулай, алар бавыр аркылы узып, эшкәртелеп, транзитом чыгып бара инде калган. Организмда җыелып бармый. Менә шул. Тромблар турында әйттегез, аракы белән канны сыйклап тромбларны куып буламы? Ну, була инде ул. Аракы ничек дип әйтим? Аракы бирә калий. Эчкәчтә. Калий бирә, биргәннән бик күпне аннан соң кеше айнаганда алып чыгып китә инде. Менә шул калий биргән вакытта, калий ул йөрәк мускулына көч бирә инде ул. Йөрәк мускулына көч бирә, кеше йөрәк каты эшли башлый, ни кан әйләнеше күпмедер вакытка яхшыра, бите кызара, бурны кызара кешенең. Менә шунда гына инде андый. Ул юк инде ул бит үтерәм дип тун яу инде. Ул юк нәрсә, андый нәрсәгә ышанырга кирәк түгел. Әллә нинди файдалары булган сурәттә дә иң яхшы караш ислам динендә аңа карата, аракка карата. Ни хәтле мактасалар да, аның файдасы булган сурәттә дә аның вакытлыча файда. Анхардан аның зыяны һаман да күбрәк була. Хәмер дип аталган, аның шунысы да бар. Хәмер бит ул аракы конкрет, анда вино дигән сүз түгел, ул аңны бузучы дигәннән аңлата гарәпчәдә мәгънәсе. Бик күп нәрсәләргә кагыла инде. Аннан бит шуны әйтәләр, теге Жванецкийның сүзе бар ичендә. Водка в малых дозах полезна в любом количестве дип әйтә инде ул, диме? Фәндә хәзер шундый нәтиҗәгә килделәр инде. Аракының, спиртнойның, алкогольның инде. Алкогольның безопасный дозасы юк. Менә булай итеп, бу настойкаларда ул нираттан, нишарадан, бишара эшләнгән нәрсәләр инде ул. Менә болиголовны берничә тәшә итеп эчеп булмый. Аракыда гына. Аның эффекты юк.